Gidelim başlanık. Kazaklar etmişler hayırlı tam Vячеслав. Matırına geçittik. Vячеслав bugün menen tanıştırıp gitsen yine bizim okusular üçün oyun turağında yanından мәгълүмат berip. Mening ismim Вячеслав Чернев, Оренбургда туып үскәйнем. Әлеге мәлдә Варшава университетының Шәрқият факультетының 4-нче ел PhD докторантымын. Артынан Вячеслав бана һин Оренбургга битендә нисек итеп шул башкорт теленә килдең һәм һинең өчен бөтенләй ят булган телдә нисек шул тиклем үз телеңдә яратуың турында әйтеп китһәң. Инде ят тел дип әйтергә булмастыр инде ул башкорт теле. Оренбургда башкорттың Оренбург каласы башкорттың асаба йөре бит инде. Борынгы башкорт борынгы башкорт башкалык дип әйтергә була бит инде. Чөнки тәүге башкорт хөкүмәте беймәстә түгел Оренбургда утырган бит инде. Валейди заманында. Карван-Һарайда утырган. Карван-Һарай сынакта башкорт халкының рухи комарткасы, башкорт мәдәниятенең йөзек кашы дип әйтәйек инде. Һәм шулай тел һәм телгә бәйле төрле мәсьәләләр минең тормышымда мөһим урын алып тора. Башкорт теле асмакта башкорт мәдәниятенең йөзек кашы. Башкорт мәдәнияте булмаенса мин, мәсәлән, минең туган төбәгемдә Оренбур яктарын, я булмаһа Урал ягын инде. Нисектер күз алдына килтерә алмыйм. Менә хәзерге балалар әйтәләр, без рус мөхитендә яшәйбез, без Башкортстанда яшәйбез, үз йөребездә яшәйбез. Әмма хәзерге балалар әйтә, без рус мөхитендә яшәйбез, шуңа безгә үзебезнең телебездә һөйләшү кыен диләр. Шуларга һинең әйтер сүзең бармы? Әлбәттә әйтер сүзем бар. Мин мәсәлән башкорт мәктәбендә һис укымагайным, бер көн дә укыганым юк. Тәүге тапкыр башкорт телендә Оренбургда һөйләшкән идем. Унда милли авыл дигән комплекс бар, шунда башкорт йорты бар иде. Бер байрам барышында капыл гына индем дә башкорттар икәнен аңлап, һаумыгыз дип эндәштем, һөйләшә башладым. Башкорт телен үз иркем белән өйрәндем дә, укытканым да бар, телевидениедан бәлки карап торгансыздыр. Әлеге мәлдә диссертациямда Мустай Кәрим хакында язам. Мустай Кәрим повестьларының синтаксик үзенчәлекләре дигән темага бигрәк һәйбәт килеп чыга, чөнки Польшала бугаса башкорт теле белән беркем шөгыльләнгәне юк. Димәк, башкорт теле киресенчә ул камасаулау түгел, яңа мөмкинлекләрдә аса торган, яңа үрдәргә илтә торган бер корал дип әйтәйек, бер оран дип әйтергә мөмкин. Һәм ни хәтлем илһияр булса да, шул хәтлем телегезгә ихтирам һөю мөхитендә яшәргә тиешбез дип уйлыйм. Чөнки әлбәттә үзебездән генә барыла тормый. Ата-әсәләребездән дә тора, мөхитебездән дә тора. Әмма ни тиклем яхшы урысча һөйләшәгездә, башкорт балаларына эндәшәм инде. Ни тиклем һәйбәт итеп урысча һөйләшәгездә, ни тиклем Пушкинды белһәгездә, урыс булып китмәйһегез бар. Һәм уныһын кабул итәргә кирәк, уныһын үзгәртеп тә булмый инде. Мине ата башкорт дип йөрәләр, мин дә ял бирәм, сәпсин башкорт булып киттем дип. Һәм нимә дип әйтәм дигәйнем, Европаның төрле яктарында шул локаль урындагы илһиярлек бигрәк тә мөһим урын алып тора. Әгәр дә һин Башкортстандан киләһең икән, Башкортстанды күп кеше ишетеп белә, ишеткәннәре бар инде, нефть булган өчен, кемдә кем Салават Юлаев белә, кемдә кем Заки Валидиде белә. Польшала бик яхшы беләләр инде уны. Һәм тәүге миңа бирелгән тәүге һораулардан береһе башкортча һөйләшеп карар иде. Шуңа бер дә оялмагыз. Безнең тел Европага кирәк булмай дип бер дә әйтеп тормагыз. Кирәге булуы мөмкин. Вафат инде мәрхүмә Маргарет Эрсенраш шуны ифат иткән һәм ялинде без күрешеп өлгермәник, һөйләшеп өлгермәник.
Allah buyurha onun şekilleri bilen de görüşelim. Башкорт телен бер телдән дә кем түгел икәнне без әле менә үсебездә Вячеслав та, мин үзем дә Зәйтүнә бергә йөргән тәшәббүс Зәйтүнә әйлелә. Ышандык, инандык, чөнки төрки телле халыклар бер-беребезне менә шул Украина yerендәле бер-беребезне яхшы аңлайбыз, һәрберебез үз телебездә һөйләштек бит инде. Ягъни башкорт теленең файдаһы бер дә башка телдекенән кем түгел. Килешәме шуны? Әлбәттә килешәм. Шуны әйтер кирәк. Башкорт телен үзендә белер кирәк, хәзерге хәл торышында белер кирәк, һәм дә тарихын белер кирәк. Чөнки менә кайбер төрек үзләре, Азәрбайҗан үзләре дәү караштан аңлашылмаһа, иске башкортса булганы бар. Мәсәлән, тәкрар китәр инде кабатлауда. Тәкрар дигән үз ул гарәп сыгышлы һәм иске башкортса ул булган. Документларда аклангандыр. Төрле кагылдар язылган бит иске башкорт телендә, иске төрки телендә. Һәм нәмә дип әйтәм дигәнем, үз казанныгызда гына кайнау, ул бер яктан җитешмәйсең ки, туган телегезне, туган мәдәниятегезне, туган халкыгызны дөнья кимәленә күтәреп күрһәтә алсагыз, ул бик тә фәһемле булыр иде. Ул глобализация дәвре дип әйтәбез дә инде, ул бер яктан юк дип әйтергә була, чөнки глобализация ул финанс өлкәсендә генә урын алган. Әлбәттә мәдәнияттә нидер сагылышы бар бит инде уның. Шулай да, мәсәлән, Бельгиялай йөргән сакта тик бер телдә генә һөйләшкән кешеләрне күргәнем бар һәм быга аңгай карайлар. Мәсәлән, Бельгиялар ишетеп беләсегездер, үз төбәк бар телгә караганда бүленгән, бере фламанд телендә, Нидерланд теленең бер шивәһе, бере француз телендә, бере немец телендә һөйләшә. Һәм уны бик нык һизелә. Поезд менән йөргәндә, мин йөргәнем бар инде. Һәрбер телдә шул хәтлем ихтирам итәләр. Башкортстанда ундай телгә ихтирам, һөю, хөрмәт булдыру өчен без барыбыз да мөмкин тиклем, Башкортстандан ситтә булсак та, мөмкин тиклем башкортса һөйләшергә тиешбез. Мәсәлән, әйтеп китәйем инде, мин Хилова Усманованы беләсегездер, профессор, хәзер терминология комиссиясында эшли торган. Бер көн Варшавага, Өфөнән Варшавага барырга булдык. Шуның өчен Өфө-Брест дигән поездга утырдык. Шул көндә артык күп һөйләйм дә инде. Шул көндә вокзалга килеп иттек тә, билетларга игътибар иттек. Электрон билетларым бар иде. Берәһендә беренче урын, икенчесендә 15нче урын тора иде. Ул инде яши еткән кеше бит инде, ул яшьтәге кеше. Мин иһә күрү һәләтем үтә түбән дип әйтергә була. Шуңа эргәләрдә генә ултырһак, бер-беребезгә каршы ултырһак, яхшырак булыр дип уйлап, касса янына бардым да, башкортса өндәштем. Әйткәндәй, мин Өфөлә булган сакта, менә Сиркәүдә булмаган, башка бер нәрсә ердә булмаган, гадәттә башкортса һөйләшәм. Бөҙрәхана булһынмы, әллә министрлык булһынмы, әллә университет булһынмы, гадәттә башкортса һөйләшәм инде уларны. Шан вокзал кассаһына бардык та, мин башкортса һөйләшәм. Һаумыһығыҙ, менә ошо билеттарҙы алмаштырырға булмаҫ микән? Береһендә беренсе урын, икенсеһендә 15нче урын тора, эргәлә янәш ултыртһағыҙ яҡшыраҡ булыр ине дип. Тып-тым тора инде бар. Бер өндә ишетмәнем. Мин уйлап ҡуйҙым да инде. Берәйнеме булған микән ул, әллә мине ишетмәйме? Бәлки микрофон икенсе ердә, интерком бер нәмә булған инде. Шунан яйыраҡ ҡабатларға булдым инде. Шунан яуабын ишетһәм,
Saq qolap ketkenim endi. Gafuriga tatarsa anlamayım deyne. Urutsa. Urutsa deyne. Gafuriga tatarsa anlamayım deyne. Ni xatlim ixtiramsızlık. Alni menam kela. Her hal tarıştın bir gene yağı bulmay, iki kamenda iki yağı bulurlar deyir. İxtiramlık bu tilge qarata ixtiram, hürmet, hüyü bulgan üçün biz ul tilde haqlarga, yaqlarga teyişbіз. Ham onu mümkün teklim көп kullanırga teyişbіз. Nimegine aythakta barımız da bir nixatlim bulgala Başkurtsa söyleşəbiz. Başkurtstanda yaşayan Siyit millet vekilleri şulay bir neçə bulgala bile demek öğretir kerek. Öğretim formal yaxtağına da min televizyonda öğrettim. Hadiha kurslarımız men söyleşip belki Başkurt hüzerine tel merkezine indirahigizdir. Şu mümkünlük de var. Nigine bulmağın barımızda bu işte başkara ala. Tik birge bulur gerek. Şuğa barımızda öndeşen bir gerek de Yanabay Hammadov isimindeki Başkurt gimnaziya okuwçularına öndeşen birge bulayıp, birden bulayıp dilimizni, medeniyetimizni, urf adetimizni üzmeyip, haqlayıp, yaqlayıp. Rahmat Vячеслав, muğayim da bizim okuwçularga Başkurt ruhla barılıp geçigeli, menin aytganlaryň yüreklerine ötüp ingendir. Hem hatirlerine uyulup kalgandır dep aşanayık.